Xayrli kиш. Şit ilge barsak birinci şirata muzey, tarihi binalar, heykeller bilen tanışa başlayız. Uzi biznikilerini bir derecede biliriz iken. Bütün dünya miras günü olayından tarihi ürünlerimizni barlarımız bunga tema boyunca uz sözün eyte alırlık, eyte bölüşü şahıslarımız jıyılgan. Kelgenler için zor rahmet. İsenler misiniz? Bütün dünya medeni mirasını saklav meselelerine keng cemaatçilik ihtibarını jelib itu maksatından 18 aprel da Xalqara Heykeller hem tarihi urunlar günü bilgilep ütilem. Hamul tarihi vatanımızın saklıq şiğari ostunda üteni için bu şiğar sayılandı iken. Birinchidan aytiriga kerak, ICOMOS shunday xalqaro organizatsiya bor. Ol tarixiy ham madaniy merosni saqlash, ol butun dunyo. Ol 65-yilda tuzilgan edi. Nega deganda, chunki 1964-yilda Venetsiyan xartiyasi olindi. Birinchidan aytiriga kerak, mana so'g'ish vaqtidan so'ng shoqday ko'p haykallar vatilgani, jimirilgani, hammalarni durust restavratsiya ishlarga ham biz bilamiz endi yangi yurtlar kelib chiqa boshladi, tarixiy madaniy meros yo'qola boshladi. Shuning uchun mana 64-yilda bu Venetsiyan xartiyasi, ondan so'ng 65da mana bu ICOMOS tuzilgach, ular shunday taqdim bilan chiqdilar. Birinchidan ular aytdilar, ICOMOS qisasindagina bo'lirga tegish. Azroq vaqt o'tgach, u mana 84-yilda o'tkazila boshladi. Bütün dünya mirasını saqlaw deb xalqaro kuni. Ondan so'ng shuni tag'in aytasim kela, bu kun ul bizning uchun shoqti zo'r voqea. Ondan so'ng tag'in bir narsani aytasim kela, mana ul aytik 72-yilda butun dunyo mirasini saqlaw bo'yicha konvensiya olingan, ul UNESCO'ning konvensiyasi. Анда шушы списокка шактый күп объектлар кертә башладылар. Һәм әйтергә кирәк, бу списокка кертә башлагач, халык аңлый башлады. Бөтен дөнья халкы ул списокка безнең кирергә кирәк дип. Аннан соң бит шунда әйтәсе килә. Без үзебезнең һәйкәлләрне саклаганда һәр вакыт аның турында уйлыйбыз. Ул кемнең һәйкәле? Русның, татарның, чувашның, маринның? Менә butun dünya mirasını saqlaganda ул birinchidan butun dünya mirası. Ул butun xalqның, butun dünyanın mirası дип әйтергә кирәк. Шуның өчен менә шушы яктан бу көн үткәрү ул тагында безнең һәйкәлләргә кайтабыз дип әйтергә була. Гафу бер сорау, ниндидер бер шәхси сорау дип әйтгәндә, менә бу нинди критерийлар белән билгеләнә? Керә аламы бу исемлеккә әлеге тарихи мирас һәйкәл? Һәм бүгенге көндә бу исемлек тулыланып бара аламы? Беренчедән әйтергә, бөтен дөнья мирас чынлап та шактый зур критерийлар анда бар. Чөнки менә бу конвенцияны алгач, 72-нче елда без әйтик, 2 ел элегрәк шушы конвенцияның Татарстанда 50 еллыгын үткәрдек. Анда шактый күп илләрдән, 70ләп илләрдән безнең галимнәр килгәннәре, аннан соң дипломатлар килгәннәре. Һәм бу критерийлар ул мәгълүм. Анда бүгенге көндә 10 критерий. Аның 6-сы менә шушы мәдәни яктан, 4-се табигать ягыннан. Нигә дигәндә, бу мираска кертелә бит һәйкәлләр генә түгел, менә табигать һәйкәлләре дә. Ул шактый зур нәрсә. Бүгенге көндә, әлбәттә. Бүгенге көндә бу списокта 1115 һәйкәл бар. Ул арта бит инде. Арта. Ләкин бик авыр арта. Бу бөтен дөнья буенча. Татарстан буенча сырыга айрат. Бездә ничә андый һәйкәл бар? 4 безнең һәйкәлебез кергән, Казан кирмәне, Болгар, Зия утравы һәм менә әле күптән түгел генә керде, һәм бу безнең өчен зур дәрәҗә. 2 астрономиябыз, ул университет җирлегендә урнашкан астрономиябыз һәм обсерватория дигән җирлектә бүгенге вакытта Яшел Үзән районында урнашкан шулай җирлек Казанда һәм Яшел Үзән районында. Димәк, безнең менә 4 объектыбыз бар. Безнең 4 объектыбыз бар. Бүтән регионнарда берсендә дә юк. Хәтта Мәскәүдә дә 3 объект ул списокта.
Без лидерлар демәк сан буенча. Лидерлар һәм безнең әле сан бу буенча. спискны артырга потенциалыбыз бар. Нинди объектларын тагын без әле менә кертеп җибәрә алабыз бейтик. Кертергә бик авыр. Нигә дигәндә, әйтик, 3-4 объектны кертеп була иде. Менә әйтик, без Казан Кремлен керткәндә, анда Россиядән 3 объектны керттеләр. Ләкин менә соңгы вакытта 1 объектны гына шул һәр илдән кертергә була. Һәм әйтик, бу зур дәрәҗә. Зур Менә дәрәҗә. дәрәҗә белән бер рәттән тагын нәрсә бирә ул. Ничектер беренчедән саклау. Финанслар бәлки федераль дәрәҗәдә. Менә шушы списокка керсә, федеральный субсидиялар бирә алалар. Безнең менә 3-4 һәйкәлгә шундый субсидия бирелә, һәм хөкүмәт безнең Татарстан Республикасы хөкүмәте тарафыннан да шактый күп эшләнелә. Әйтик, шул ук менә Минтимер Шарипович фонды белән эшләгән Болгар, аннарсын Успение ширкәве һәм утравы, аннарсын менә астрономик обсерватория, алар бит былай гына килеп чыкмыйлар. Анда бөтенесендә эшләргә. Но беренчедән күп кенә әйттереп, гыйльми яктан өйрәнергә кирәк, номинацияларны эшләргә кирәк. Менә мин былай үзем көләм инде, Болгарны әзерләгәндә, Казан Кремлен әзерләгәндә бер генә том булды. Болгарны 3 том булды. Свиявскийны 6 том. Ә менә астрономик обсерваторияларны бүгенге көндә 8 том. Аны бит күрсәтергә кирәк. Аннарсын тагын зур нәрсә, без менә бу һәйкәлләр белән, алар бит архитектура, археология, тарих, мәдәни, искусство ягыннан. Ләкин без менә соңгы вакытта күрсәтә алдыбыз шушы гыйльми яктан. Астрономия обсерваториялар дигән аны кертеп булды. Шуны әйтәсе килә, менә бу кертү ул безнең галимнәрне күрсәтү дигән. Ул шактый авыр үтте, нигә дигәндә, әйтик, шактый күп галимнәр Европада, Америкада алар белмиләр. Әйтик, Лобачевский, алар математик, ләкин ул качандыр укыткан бит. Ну шактый шундый зур исемнәр бездә. Күрсәтү һәм тану дип әйтик әле. Күрсәтү һәм тану да. Нәрсәләрне тагын кертик соң? Кайсы объектларны әйдәгез, бер хыялда гына булса да. Безнең объектлар шактый күп, чөнки Татарстанның тарихы бай, тарихи нигезебез, горурланырлык нигезебез бай. Казанда да әле хәтта минемчә андый объектлар бар. Рафаэль Миркасимович тырышлык күрсәтсә, бәлки аларны да кертеп җибәрерләр. Әйтеп узык әле менә нинди Мәсәлән, Казаннан объектлар. кертер идем. Мәсәлән, тулысынча Казан университеты ансамблен кертер идем. Казанның беренче мәчетләрен кертер идем. Мәсәлән, Мәрҗани мәчете белән Апанай мәчетен, икесен, ике беренче таш мәчетләрне кертер идем. Шунда ук кышкарында өстәп җибәрик әле. Безнең Казан артындагы шул стильдә төзелгән архитектура һәйкәлләрне Кышкардагы мәчет, мәсәлән, Мәчкәрә мәчетен кертеп була анда, име? Шайтан каланы. Юк, әле без монда теге Казанны гына алсак, әле читкә китсәк, хәтта мин Раифны да кертер идем, мәсәлән, чөнки андый уникаль ансамбль шундый урында урнашкан. Яисә Шайтан каласын Алабугада, име? Анда объектлар бар. Бик күп объектлар керә башласа, аның кадере кимемиме соң? Объектларны кертү ул бер яктан горурлык мәсьәләсе. Әйме. Икенче яктан безнең фәнни өлгерлек күрсәткече. Өченче яктан ул безнең горурлыгыбыз. Без бит үзебезне күрсәтәбез. Бу безнең горурлыгыбыз, безнең тарихыбыз. Без менә бөтен дөньяга күрсәтә алабыз. Менә минемчә, менә бу 4 объектны кертү Татарстан өчен чыннан да зур дәрәҗәдә. Менә Рафаэль Миргасевич аны дөрес әйтте, һичшиксез. Ул зур дәрәҗә. Ул аны бәлки күп регионнарда аңлап та бетермәгәннәрдер, әйме? Ә менә безнең Татарстанда Аллаһка шөкер, бу нәрсәне аңлап, менә шушы безнең өчен бик әһәмиятле объектларны бу исемлеккә, мактаулы исемлеккә кертеп җибәрде. Артында бик зур эш, Бик зур шактый зур хезмәт эш тора, тора. Бу еллар буе эшләнелгән эш һәм Рафаэль Миргасимович шул эшнең башында торган кеше. 8 том гына түгел, 8 томны языр өчен әле күпме аның кушымталары, күпме әзерләргә кирәк, экспертларны, белгечләрне чакыртып күрсәтергә, аңлатырга, избатларга кирәк. Һәм бу чынлап та еллар буе эшләнелә торган эш. Һәм тагын да 5-нче анда 6-нчы объект турында сөйләсәк, томнары да артачак, избатлау ягы да артачак, чөнки безгә ул яктан
күпкә тәнкыйтьлерәк караш булыр, чөнки инде 5нче объект турында сүз. Аларга тагын нәрсә җитми дип әйтәләр. Аларга тагын нәрсә җитми. Әмма чынлап та потенциалыбыз зур, монда Чистайны да атап була, Алабуганы да әйтеп була. Шул ук вакытта татар дөньясында онытырга кирәкми, чөнки татар дөньясы Татарстан белән генә шикләнми, татар тарихына кагылышлы башка тарихи һәйкәлләребез бар. Менә без аларны да искә алыйк әле бүген. Һәм менә нәк бер нәтиҗә булар. Һәм бәлки Татарстанның гыйльми потенциалын истә тотып, Татарстан белгечләре башка төбәкләрдә татар тарихы белән бәйле тарихи объектларны бәлки бу спискка кертү өстендә дә ярдәм күрсәтергә, хәтта белмим акчалата да бу экспертларга түләп, экспертларыбыз татар тарихын менә ЮНЕСКО списогы аша таныта ала дигән менә фикер әле бар, хыял бар. Менә Татарстаннан тыш нинди объектларыбызны атар идегез, бер-икесен айрат. Татар бистәләре беренчедән Томскта, Иркутскта, Әстерхан әлбәттә, Касыймны әлбәттә Касыйм ин беренче чиратта Касыйм. Рәмис, сезгә чират җитте, ниһаять. Мин иң әһәмиятле әйберләрнең берсе дип саныйм. Менә бездә ханнар булуын, менә Казанда Казан ханнар булуын һәм менә аларның каберлеге булдырылды. Мин ул хакта инде менә әйткәнем дә бар. Мин фикеремчә, менә ул һәйкәл бит инде ул бу эшләнсен, ул бик яхшы, әмма менә хәзерге вакытта да минем фикеремчә менә шушы безнең тарихыбызны күтәрүне дәвам итәргә кирәк. Әйтик, мәсәлән, мин бик теге хуплап үзем кабул иткән идем. Кызганыч ул менә хәзерге вакытта ничектер тукталып калды. Менә бездә Җәмигъ мәчетен мәсәлән төзеп, аңа Улуг Мөхәммәд исемен бирсәләр, һәйкәл дигәч ул бит инде менә басып торган сын гына түгел. Ул бит инде шушы рәвешчә менә мәңгеләштерергә була. Әгәр дә шушындый безнең мәчетебез салынса, Җәмигъ мәчетебез салынса, һәм аңа шушы Улуг Мөхәммәд исеме бирелсә, әйтик, ул да шундый безнең тарихыбызны без монда безнең ханнарыбыз булган дип, тагын кем горурлана ала әле менә шушындый безнең ханнар булган дип. Һәм алар бит бездә булган, аларның менә каберләре бар бездә. Теге әллә ханнар үлми микән дип мин яратам иде. Мөдәррис Әгъләмнең шигыре бар. Әллә ханнар үлми микән, булыр иде каберләре дип ул язган иде. Менә аларның каберләре бар. Әмма шунда бер теге тәнкыйть сүзен дә әйтәсем килә. Менә тәнкыйть сүзен әйтмичә торыгыз әле, рекламадан соң әйтерсез. Токтаталар. Әлеге тапшырыбыз бурырында хәтта бик кызык сюжетлы төрек сериалына хәтерләтеп җибәрде, чөнки нәкъ тә кыз урында рекламага бүленергә туры килде. Рекламаны карап алдык һәм менә Рәмиснең тәнкыйтеннән дәвам итәргә әле икенче өлешебезне. Без нәрсәне тәнкыйтьлибез? Минем фикеремчә, менә безнең һәйкәлләргә шартлатып язып куярга кирәк нәрсә икәнен. Ул әйтергә мөмкиннәр инде, мәсәлән, Финляндиядән да шушындый аңлаешсыз һәйкәл, нәрсә икәнен кичкенә генә әйтеп язылган яки язылмаганда дип, без бит Финляндия шартларында яшәмибез. Безгә беренче чиратта минемчә менә визуаль рәвештә бездә татар сүзе белән язу кирәк. Менә мәсәлән шул ук ханнарда, ханнар каберлеген без карасак Кремльдәге, анда менә шушы пирамида тора, анда язылмаган. Ул язылган, ул әллә кайда аста төшеп карарга кирәк. Мәсәлән, туристлар киләләр, алар карыйлар шушы пыялаша каберләрне, нәрсә икән бу дип уйлыйлар. Дөрес, анда QR-код бар. Мәсәлән, әгәр сез карап торсагыз, анда ул QR-кодтан кеше без әле күз белән QR-кодны укырга өйрәнмәдек. Бик мин күргәнем булмады, менә кемдер анда телефоннан QR-код белән караган. Ханнарның каберләре әллә кайда аста язылган. Мин бу хакта инде ул музейга хатта яздым Казан Кремлендә, алар җавап бирделәр, әнә аска төшеп карасыннар дип. Мин моны дөрес түгел дип уйлыйм. Шулай ук менә мәсәлән, әгәр анда зур хәрефләр белән язып куйсалар, зурмы, кичкенәме, ничектер язып куйсалар, ул аңлашылыр иде. Һәм шулай ук мин уйлыйм, менә бездә бит инде урам исемнәре ничек язылырга тиешлеге бар, теге авыл исемнәре язырга тиешлеге бар, әмма һәйкәлләрне бит без үзебез билгелибез. Шул ук Мәрҗәнигә мәсәлән нишләп аңа Марҗани дип язып куярга кирәк иде. Татарлыкны алга сөргән, татар дип яшәгән кешегә бу ниндидер бер теге ирония шикелле аның исеме зур итеп Марҗани дип язып куелуы. Дөрес, анда татарча язылган, кырыйга кирегез дә карагыз дип әйтергә мөмкиннәр. Әмма беренче карашка ул Марҗани. Менә мин мәсәлән бу визуаль әйбергә бик зур игътибар бирәм, чөнки ул күзгә төшә, ул күренеп тора һәм кеше шул рәвешчә дә менә татар сүзен таный, күрә һәм һәйкәлнең нәрсә икәнен күрә.
Мин Айрат, беренче сезнең чиратта бакчага таш түгелме? Ничек? Юк, бу темага кагылмаса да, чынлап та татар бистәсендә язуларыбызны карасак, анда татар язулары бик сирәк очрый, чөнки ул җирлек туристлар өчен кебек күренә. Мин хәтта үзем дә татар бистәсендә татарча сөйләшеп бер кеше белән, менә туристлар замечание ясыйлар, тавышланып татарча монда сөйләшмәгез дигән сүзне мин бик тә кабул иттем. Авыр кабул иттем, күтәрә алмадым. Һәм бәхәс күпте урамда. Һәм Мәрҗәнигә инде килгәндә, әлбәттә бу хата, һәм бу хата бераз булса да төзәтелде, әмма Мәрҗәнине үзгәртер өчен анда постаментны үзгәртергә кирәк. Бу бик тә авыр эшләр, бу безнең өчен бер тискәре мисал булса да бер мисал булып торды, һәм хәзерге вакытта без татар шәхесләренә булган һәйкәлләрдә һичшиксез иң беренче чиратта татарча язабыз. Вахаповны карагыз, башка куелган һәйкәлләрне карагыз, анда Кариевка куелган һәйкәл, аларның барысында да иң беренче чиратта татар язылып тора. Һәм әлбәттә инде рус телендә дә ул икенче тел итеп безнең дәүләт теле буларак языла инде аны. Айрат булган очрак, Навойга китерсәк, Төркиягә, Истанбулга барып, Озан яңгыратмагыз дигән кебек яңгырый бит, күренәчәк бит инде, әйме? Чит илләр турында сөйләшә башлаганбыз икән. Менә бу бүгенге көндәге дөньядагы вазгыять. Тарих башка, фәнни өлкәнлек башка. Менә бармы аның да тәэсире шушы эшчәнлеккә, дип әйтик инде, ниндидер кыенлыклар тудырамы? Дөнья күләм тануда бу һәйкәлләрне. Әлбәттә, менә мин соңгы мисалына китерәсем килә. Менә астрономик обсерваторияларына керткәндә бу материалларны җибәреп, менә бу ИКОМОС аларның шундый махсус панель дип атыйлар алар. Шунда җыялар специалистлар, бер 30-40 специалистлар, ләкин менә әйтик Болгарны алгынчы, анда чакырмыйлар. Без ул сорауны ул вакытта күтәрдек ЮНЕСКОда, һәм менә 2016 елдан Свияжскийны керткәндә алар чакыра башладылар. Без анда бардык. Аларның тәкъдименә алар аңлап бетермиләр кайбер әйберләрне. Менә әйтәләр бит инде Европа центризм диләр. Ул чынлап та аларның тарихы бар, безнең Евразиядә тарих юк. Бу зур хата дип әйтергә була, ләкин шул ук вакытта менә алар белән сөйләшеп, шул сөйләшкәндә алар нәрсәдер аңладылар, нәрсәдер аңламадылар. Менә комитетта анда 21 ил, ул комитетта караганда анда 5 шушы недружественный илләр дип. Ул Италия, значит, Греция, Болгария, там Япония и так далее. Менә шуларның арасында алар бөтенесе шушы һәйкәлне кертергә дип бердәм тавыр бирделәр. Ул зур нәрсә, нигә дигәндә ЮНЕСКО белән эшләргә кирәк. Чөнки без алар белән эшләгәч, без үзебезнең тарихны күрсәтә алабыз, үзебезнең гаримнәрне һәм үзебезнең һәйкәлләрне. Ул зур нәрсә. Рәмиснең нәрсә әйтәсе килү инде ишарәсеннән аңлашыла. Рәхим ит, мәйдан сине Рәмис. Менә мин үзем эчтәлекле һәйкәлләр булсын дип уйлыйм, чөнки без кая гына үзебез барсак та, мәсәлән, һәйкәл карарга барабыз икән, әгәр дә анда күрәбез икән, менә берәү сынны бастырып куйганнар икән, кеше гадәттә анда барып карамый инде. Әгәр дә ул нинди дә булса, мәсәлән, анда Нино һәм Алима Батумида мәсәлән, ике гашыйк бер-берсенә пар, алар бер-берсенә якынаялар, әмма бергә була алмаганнар, ул шуны күрсәтә торган һәйкәл. Мәсәлән, туристлар анда махсус барып карыйлар. Бу легенда белән, сер белән әйләндереп алырга тиеш була. Ниндидер иштәлеге булган дип әйтәм мин. Менә ниндидер иштәлеге. Мәсәлән, бит иммигрантка һәйкәле бар, теге Бруно Каталанова, анда кешенең җаны юк итеп күрсәтелгән. Кеше махсус шуңа барып карый бит инде. Менә бу инде теге тәнкыйть та түгел, бәлки инде менә безнең бу риваятны ничектер бит инде популярлаштырырга кирәк, чыгарырга кирәк, ул әйбер. Әгәр дә безгә ниндидер эчтәлек булмаса, мин үзем менә һәйкәл тизеп кенә чыгу, ул теге ниндидер туристларны арттыру һәм әйбер китерә дип уйламыйм үзем. Мәсәлән, бездә бит соңгы елларда бик күп һәйкәл ачылды, мәсәлән, Муса Җәлилгә, Габдулла Тукайга. Без бит булай да теге елмаю барлыкка килә, ниндидер балалар анда конкурсы барлыкка килә икән, шул ике шагыйрьнең әсәрләрен укыйлар. Менә эчтәлек дигәннән бездә дә ничә урынга һәйкәл куелды. Менә эчтәлек дигәннән Сөембикә. Сөембикәнең бик яхшы
шундый эштәлекле Күләгәдә һәйкәл булыр каратылган. иде. Алар Аны күләгәдә бик күп кала. кеше белә. Ә ул бездә әле дә юк дип белә. Сөембикә һәйкәл. Сөембикә турында бәхәс инде күптәннән бара, тәкъдимнәр дә бар, Менә хыялланып- хәтта проектлар да бар, ләкин әлегә ул эш Менә башкарылып хыялланып алсак, нинди һәйкәлләр җитми икән безгә. Менә әйтеп китерәмиз, эштәлекле һәйкәлләр. Сөембикәне әйтеп Җәмәгать, әйдәгез без шулай уйлыйк әле шундый нәрсә турында. Әгәр дә без шәһәрдә һәрбер пишмакта һәйкәл куя башласак, файда буламы, юкмы? Без теге ниндидер теге ярыш уздырмыйк әле, әйдә һәйкәлләр куйык дип, әйме? Яисә Һәйкәлләр булмасын, Әйе. объектлар булсын. объектлар булсын, алар Әйе. төрлелек белән аерылып торсыннар, төрле формада, Нидер модернизм белән бәлки. Әйе, яңа модернизм телефон- булсын, ул ниндер традицион һәйкәл булсын, ләкин аның һәр вакытта нигезендә зәвык булырга тиеш. Теге ради Памятник ради памятника. памятник ради памятника дип әйтегел татарча, әйме? Әй. Алы булырга тиеш түгел. Без шәһәрне зыяратка әйләндергә тиеш түгел. Әйме? Урам исемнәрен биргәндә дә шулай, һәйкәлләр куйганда да шулай. Монда булырга тиеш зәвык, монда булырга тиеш тарихи нигез, монда булырга тиеш гыйбрәт, монда булырга тиеш ул күзгә ташланып торсын һәм кызык үз җәлеп итсен, кызык булсын кешегә, әйме? Кеше барып кызыксынып аның белән танышсын. Ул менә чит илләрдә бит нинди һәйкәлләрне сакланмаган, борынгы чордан ук һәйкәлләр сакланып торалар, әйме? Алар ничектер торалар, кызыксындыралар кешеләрне. Ул һәйкәлләр янында узганда заманның үткән чорларның сулышын сизәсең. Ә без хәзер нәрсә белән мактана алабыз? Булганының да әле дәрәҗәсен күрсәтә Без менә алмаган кебек заманында туристларга хәтта. һәрбер пишмакта Ленин бабайның һәйкәлен ни дип куйдык, әйме, сынын куйдык. Зәвык белән булдымы, ул юкмы, идеология артыннан гына куып булды бит инде, әйме. Ярый, безнең менә мәсәлән Ирек мәйданында Ленин бабай тора, бик матур һәйкәл. Мин ансына бер дә каршы түгел. Ә менә һәрбер колхозда яки һәрбер район үзәгендә менә шундый Ленин бабайның тору кирәк булды микән, юк микән, әйме. Ул безнең һәйкәл тәрбияви яктан да зур роль уйнарга тиеш. Бала чага мәсәлән узып китә, кызыксынсын, бу кем, ни өчен? Менә мин заманда лекциялар укыганда халыкара мөнәсәбәтләр институтында лекциялар укыдым заманда Татарстан тарихы буенча. Шуның каршында, шушы биналар, студентлар утырган бина каршында Тукай һәйкәле тора. Бик матур һәйкәл, беләбез барыбыз да, әйме? Шуннан мин булардан сорыйм, бу кемгә куелган һәйкәл дип, тәрәзәгә күрсәтеп. 99% белми, көн сайын шу һәйкәл янынан уза, ләкин белми кем икән. Теге каршысында Сарих Сайдашев тора, ансы кем? Ишеткәннәре дә юк. Сорыйм, безнең Казанда. Ничә ел үтте инде бу вакыйгаларга? Мен кабатлаган идем студентлар алдында. Студентлар белән. Чынлап та Һәм шулай ничек Тукайны да, нәтиҗәләр? шул бинада мен башка студентлар белән Әле мин тагын менә аларга сорау бирәм. Безнең Казанда мен әйтәм, ике йорт Пушкин исеме белән бәйле. Бу авыррак сорау инде, әйме? Әйе. Кайсы йортлар ул? Кайда ул йортлар? Шуларның янынан сез көн сайын берсе янынан сез көн сайын узасыз. Анда такта бар дип әйтәм. Юк. Демәк, эш җитми мәгълүмати кырда. Айрат, әйе. Журналистлар. Мин бу тарихи һәйкәлләр өчен җаваплы башкаручы буларак берничә сүзне әйтмәкче идем. Беренчедән, чынлап та һәйкәлләр ул арзан эш түгел. Ул скульпторлар тарафыннан, кыйбатлы материалдан берничә ел дәвамында башкарыла торган эш һәм бу шактый иҗади яктан катлаулы эш булып тора. Һәм хәзерге вакытта Татарстанда мәшһүр кешеләрнең, атказанган кешеләрнең хәтерен мәңгеләштерү буенча комиссия эшләп тора. Бу министрлар комитетында каршында эшләүче комиссия һәм тарихи исемнәрне мәңгеләштерү ягыннан төрле ысуллар бар. Бары тик һәйкәлләр генә түгел, ниндидер исемнәр кушу урамнарга да, безнең оешмаларыбызга, мемориаль такталарда бар һәм башка ысуллар бар. Бу бөтен системалы яктан моңа карарга кирәк. Бу исемне Галиаскар Камалга мәсәлән безнең һәйкәлебез юк, әмма театрның Камал исемен йөртү гел аның исемен мәңгеләштерә. Һәм менә һәйкәлләргә килгәндә елына берничә һәйкәл Татарстанда ачыла, Аллаһка шөкер, һәм Татарстан ул яктан игътибары бар. Әлбәттә, җәмәгатьчелекне, киң җәмәгатьчелекне бу тарихи шәхесләрне мәңгеләштерүгә тартырга кирәк, алардан инициативалар көтәргә кирәк. Шул ук вакытта скульпторларның да, сынчыларның да ысуллары төрле булырга тиеш. Әлеге дә баягы без әйткән төрек сериаллары жанры классикасында иң кызык киткән чакта гына тапшырыбыз
тәмамлана җәмәгать. Бу темага бер әйләнеп кайтырбыз әле. Бик зур рәхмәт килгәнегезгә. Сау булыгыз. Бик күңелсез булып китте әле. Менә сез әйткәннән соң теге Салих Сәйдашевны белмиләр.